Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамил. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику Творческая среда. «Иҗади чәршәмбе». Исәнмесез, кадерле дуслар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Иҗади чәршәмбе тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Бүгенге героебыз Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең солисты Айдар Мөхәммәтгалиев. Айдар, хәерле көн, хәерле кичләр, ничек кәйфләр? Аллага шөкер, бик әйбәт, үзегездә? Аллага шөкер. Менә шулай матур иттереп, безнең инде ансамблебезнең концертлары көн сайын үзенең ритмы белән матур иттереп алга таба үрелеп бара. Безнең бу араларда әле көн сайын концерт, гел гастрольләр, Аллага шөкер, менә шулай шундый тынгысыз тормыш белән яшибез. Һәм менә шушы концерт арасында без синең белән шулай матур әңгәмә кырып алыйк әле. Менә берничә минуттан инде безнең чираттагы концертыбыз башланып китә бит инде. Менә Айдар сөйләп китә әле шушындый бик тә тыгыз режимда эшләү сине ардырмыймы? Менә нигә мин артист булдым икән, нигә башка һөнәрне сайламадым икән дигән уйлар килмиме башыңа? Ардыруын ардыран ул рәхәт ардыру. Менә ничектер үзенчәлекле ардыру диемме. Тыгыз график белән эшләү, наоборот, рәхәт, без гел бергә менә бер коллективта. Ине дә, конечно, сагындыра инде. Бала да сагындыра, тормыш иптәшен дә сагындыра, әниләрен дә бик сирәк күрәбез инде. Анысы гастрольләрдә күбрәк сагындыра, шулай бит. Монда да инде без бит инде төнне кайтабыз, иртән китәбез. Шунысы гына бар. Менә Айдар сөйләп китә әле, менә син шушы артист булу хыялың кичкенәдән барлыкка килдеме? Яисә инде ул менә синең үсә-үсә үзеңдә шундый матур тавыш барлыкка килгәч, җырчы булу теләге уяндымы? Менә каян барлыкка килде? Мин беренче класстан бирле мине Баянга бирделәр. Мин музыка мәктәбенә Баянга бирделәр. 8 ел укыдым мин музыка мәктәбендә. Шуннан бу безнең Казанда инде. Казанда, 8-нче музыка мәктәбе иде. Ә син үзең Казан егете? Мин Казан егете. Шуннан теге ломка голосы була бит әле. Переходной возраст. Мин вокалга да йөргәнем инде анда. Ломка голосы булгач, мине вокалдан алып оркестрга утырттылар. Первый баян иттереп, ул уже зур дәрәҗә иде ул вакытта минем өчен. Шуннан 8-нче классны шул бетергәндә Райля апай Гарипова Мөхәммәтхановна, балам да син бит булай профессиональный уровеньда уйныйсың ди, музыкальный клиентка керәсең килмиме ди, музыка клиентына. Әйтәм, керсәм булай инде, кереп карасаң дип. Шуннан мин 1 ел буе подготовительный курсларга йөрдем музыка клиентына, музыкальный мәктәбенә. Аннары инде экзаменга килгәч, шул музыка мәктәбенең директоры, син бит җырлыйсың да ди. Вокалга да биреп кара әле ди, на всякий случай ди. Кереп киттем, җырлап чыктым, баянда үзем уйнап. Шуннан сольфеджино бирдем дә, обедтан соң безнең баяннан экзамен. Экзаменны уйнап чыккач, список укыйлар, мин бит инде баянга керәм. Мин бит баянист. Список укыйлар, минем исем юк дигәндә. Баян буенча. Мен монда ду китерә башладым, кая мин дип, ничек алмадылар мине дип. Ничек алай булырга мөмкин дип уйлыйсың син? Юк, без синең 5 тора ди экзамен өчен ди. Но син уже вокалга кергәнсең диделәр миңа. Моны белешә тора, шулай итеп вокалда калдырдылар. Резда Газизовна иде ул вакытта директор. Ул вокалда калдырып, мине еще подгруппа баян народный инструменты итеп ясады.
Шулай итеп мен 2 отделение бетереп чыктым. Аллага Бик шөкер. яхшы, бу бит инде синең өчен зур плюс булган. Зур плюс. Аны Хәзер генә аңлыйсың, зур плюс икән. Әмма аның укуы бик җиңел булмагандыр инде шулай бит. Икесенә дә өлгерергә кирәк. Көн сайын менә шул 15 килолы баянны өстерәп җирдем инде автобусларда көн сайын иде ул. Тавыр бит әле ул. Шуңа күрә шулай итеп минем музыка белән дөнья, музыкага бәйле дөнья минем бик киң дип әйтә алам. Икенче курста ахырында минем устазым Венера Хасановна Гараева балам Татарстан дәүләт җырхәмби ансамбленә киләсен килмәсен эшкә дип. Без бит инде 17 яшь ел вакытта. Уйлаганда юк 4нче курсны бетереп кая барасың дип армияга китәсеңме, консерваториягә керәсеңме, ул вакытта уйлаганда юк. Менә Айдар бу урында дөресен, шым дөресен әйтәле, берничек менә сирне яшермичә Татарстан дәүләт җырхәмби ансамбленең барлыгын белә идеңме бу вакытта? Белә идем, чөнки без 1нче курстан бирле Татарстан җырхәмби ансамбленең әсәрләрен хорда җырлый. Гармон, Сивле чәчәкләр, Венер Хасан гел әйтә менә ансамбль репертуарында дип. Күллияткә укырга кергәнче. Юк, белмидем. Димәк, менә безнең бик күп тапшыруларыбызда Венера Хасановнаның исеме күп яңгырады. Чыннан да безнең ансамблебез өчен зур өлеш керткән шәхес бит инде ул. Аның бөтен гомере безнең ансамблебездә узды, бөтен гомерен ансамбльгә багышлады. Һәм менә бигрәк тә сез укыган чор балалары, аның менә үз балалары кебек. Аның укыган, аның кулы астында укыган һәр укучы безнең ансамбльдә эшли дияргә була. Менә шушындай якты шәхес безнең ансамблебезгә менә синең кебек, башка яшьләр кебек бик зур шундый көчле тавышлы профессиональ җырчылар бүләк иткән шәхес бит ул. Ул бит әйтеп китәсем килә, бик каты ачуы чыкканда гына исем белән әйтә кешегә. Аның бөтен кеше гел балам, бер тапкыр фамилия әйткән юк янын менә бик менә җинен чыгарсаң гына, андый сирәк, бик сирәк андый очраклар. Шуңа күрә менә бөтенебезне балам дип, менә күпме кеше эшли бездә менә әле дә Венер Хасанда укып чыкканнар. Ул бит менә безнең китапта Венер Хасанны. Ходячий китап дип атыйк без аны. Чөнки без бит теге бик халык җырларын белмидек. Училищега кергәнче теге эстрада җырлары күбрәк бит инде. Каядыр ишетеп алайык җыр. Сүзләрен белмибез, мелодиясын гына беләбез. Венер Хасанны менә шул мелодиясы мондыйрак нинди җырый бу дип сразу әйтеп бирә. Менә шул җырны аннары ятлыйк инде. Һәм менә син инде Венера Хасановнаның тәкъдиме буенча ансамбльгә эшкә килдең. 2009 елда сентябрь айында ансамбльгә эшкә урнаштым. 17 яшь миңа. 17 яшь. Аннан соң бит инде синең 1 елдан бит инде сиңа 18 тулды. 18 тулды. Армия хезмәте килеп җитте. Менә училище 4нче курсын бетергәч, минем вокал буенча остазым Раида Игламовна Ермохина мине Зилә Сыңгатуллина алып барып, менә бу малай минем малай дип
консерваторияга керәбезме дип үзләре сөйләшәләр. Миннән сораган кеше дә юк ул вакытта. Мен әйтәм, бу булмас, хәзер консерваториягә кереп 5 ел укып, әти-әни өстендә яшәп булмас, мен әйтәм. Китәм мин армияга дидем дә, вот син дурак дип, миңа икесе дә алар. Шундый тавыш белән консерваториягә гына кер, барма армияга дип, мин шулай иттереп, 11 елда киттем армияга. Син аларны тыңламадың инде. Мин аларны тыңламыйча. Менә армияга киткәч шундай уй булмадымы? Бер ара узгач, 2 ай узгач, нигә мин аларны тыңламадым икән? Хәзер шундай матур гына иттереп, консерваториядә укып йөрер идем дигән уйлар килмәдеме? Алай иттереп, нишләп тыңламадым икән дигән уй булмады. Менә керсәм, нәрсә булыр икән дип андый уйлар булды. Менә кергән булсам, нәрсә булыр ие, ничек минем тормышым үзгәрер ие, кайсы якка барыр ие мин дип. Менә андый уйлар бар ие. Ник кермәдем икән дип үкенгән булмады. Менә син бит барыбер армия хезмәтеннән соң консерваториягә укырга кермәдең, кире безнең ансамбльгә әйләнеп кайттың. Бу шушы эшләү теләге сине ансамбльгә китердеме инде? Менә укып бит инде әлбәттә акча китереп булмый үзеңә, эшләп ничектер акча килә. Шушы теләк китердеме яисә инде үзеңнең ансамбльдә иҗатыңны дәвам итү теләге булдымы? Ул вакытта бит инде акча мәсьәләсенә килгәндә ансамбльдә бик күп акча да түгел, бер уйласан. Шуңа күрә акча дип әйтә алмыйм. Менә мин эшләп карадым армиядан соң, водитель булып та, стройкада да эшләдем. Тегендә монда чакырдылар. Бер күңел монда тартты. Каядыр стройкада йөргәндә, опять-таки Венер Хасанны шалдырата. Балам ди, син армиялардан кайттыңмы ди? Мен әйттем, кайттым Венер Хасан. Әйдә кил әле ансамбльгә ди. Безнең хәзер как раз 7нче бертеге буганда ул вакытта. Малайлар юк ди хорда ди. Килеп кит әле. Шулай ничек килдем, шулай калдым белә. Әле дә ансамбльдә эшлим. Бик яхшы. Син бит инде безнең менә татар халкында сирәк була торган тавыш, шундый бас тавышы, баритон тавышы бит инде түбән ирләр тавышы. Менә шундый түбән ирләр тавышы булса да, синең тавышың шундый йомшак, моңлы чыга. Менә аның сире нәрсәдә? Синең күңел халәтеңнән киләме ул? Яисә инде шундый башкару осталыгыңмы? Күллияттә сиңа шушындый матур постановка куйдылармы тавышыңда? Менә син җырлаганда, менә урысча әйтеп әйтәләр бит инде, мурашкалар китә. Менә тәннәр шымыр-шымыр килеп китә, кайбер менә ноталарны, менә мелизматикларны алганда. Менә аның сире нәрсәдә? Минем уйлавымча, тавышның базасы клиентта куйдылар безгә. Менә Райда Главна, Венер Хасан, безнең бит атнага 3 тапкыр вокалы, 2 тапкыр фольклоры, менә Венер Хасан белән күпме җырланган җырлар, нинди авыр ариялар, романслар җырладык бит инде, халык җырлары, эскадроннар җырладык ул вакытта әле училищеда вообще бер кеше җырламый иде. Шунда тавышны куеп, инде менә ансамбльгә килеп, кешеләр ничек җырлый, ничек үзен тота, теге именно җырлаганда менә. Шулардан монсыннан нәзәрәк аласың, монсыннан нәзәрәк аласың. Менә ничектер үзенчәлекне менә шулай килеп менә шулай урнашты инде. Аннары бездә бит инде шундый үзенә күрә бер специфика да бар. Без бит менә 85 еллык тарихлы ансамбль булгач, без бит инде борынгы җырларыбызны үзгәртмичә, менә безгә кадәр ничек башкарганнар, без аны шулай башкарырга тиеш. Шулай бит инде без аны баитып кына, тагын да үзебезнең моңнарыбызны өстәп, үзебезнең булган ниндидер яхшы якларны кертеп бу җырга шулай баитырга тиеш. Менә бу яктан инде чыннан да синең хезмәтең бик зур, ансамбльгә китергән хезмәтең. Менә инде синең ансамбльгә беренче тапкыр аягыңны атлап кергән көннән инде 13 ел узып киткән, шулай бит инде. Менә чыннан да 13 ел һичшиксез мин инде уйлыйм, син шушындый безнең инде данлыклы исем, мактаулы исем, Татарстанның атказанган артисты исеменә лаектыр дип уйлыйм инде мин сине. Алла бирсә, чыннан да шушындый исемне алырга насыйп булсын.
кит әле, синең бит инде хәзер ансамбльдә үзең генә түгел. Син бит инде ансамбльдә инде үзеңнең булачак тормыш иптәшеңдә очраттың. Димәк, ансамбль сиңа бар яктан да бары тик бәхет кенә алып килә, шулай бит? Әйе. Менә сөйләп кит әле, менә ничек таныштыгыз, үзеңнең тормыш иптәшең белән гомумән кем ул? Минем тормыш иптәшем Алия, ул безнең бию төркеменнән. Ничек алар 13-нче елда килделәр бугай. Ул кыз Алия бөтен кеше белән алысыма, кешесемә сез дип сөйләшә иде. Бик тәртипле кыз. Бик тәртипле кыз. Менә шул характерының шул ягы, воспитаниянең шул ягы миңа сразу күңелгә тәрбияле менә шундый. Мен әйтәм, ярар, теге вакыт күрсәтер, ни дип. Шуннан 14-нче елда без Мартикка бардык бит инде. Шул Мартиктан кайткач, мен әйтәм, әйдә, күрешеп алыйк дип. Ничектер ул да риза булып, 14-нче елда очраша башладык та без, 15-нче елда өйләнештек менә. Субханалла. Шулай тиз туттыгыз. Ну, шулай бер-берегезгә сез аңлагансыз инде. Димәк, беренче очрашудан бер-берегезгә туры киләсез. Характерлар туры килә. Икебез дә татар гаиләләреннән. Икебез дә тәртипле татар гаиләсеннән. Шуңа күрә инде бу сезнең союзыгыз нык булыр дип уйлыйм. Сезнең бит инде мәхәббәт җимешегез үсеп килә. Менә 19-нчы елда кызыбыз Айзилә туды. Аллага шөкер, менә инде Алла бирсә 3 яшь була, әле Алия декретта. Менә инде җәйләргә чыгарга тиеш. Менә шулай тормыш җимешебезне үстереп киләбез. Бик матур, бик матур. Алия бит безнең Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбльнең шулай ук бик оста биючесе, Изге бакча музыкаль спектаклендә төп геройны башкарган иде ул. Һәм менә шушы төп образда ул бик зур уңышка казанды. Һәм әле менә без әле киләсе сюжетларыбызда шулай ук Алия белән дә якыннанрак танышырбыз дип уйлыйм. Менә хәзер инде Айдар белән әңгәмәбезне тагын алга таба дәвам итеп, инде әйдәле бераз алдагы планнар турында сөйләшеп алыйк. Менә ничек итеп безнең ансамблебезне күз алдына китерәсең, Айдар? Менә ансамблебез бит инде безнең алга таба да яшәргә тиеш дип уйлыйм мин. Алга таба тагын да яшьләр килергә тиеш. Менә ниндирәк әсәрләрне күбрәк башкарыр идең, яисә инде безнең репертуарда күрер идең, тамашачыларыбызга ирештерер идең? Син бит әле безнең халык җырларын гына түгел, композиторларыбыз әсәрләрен, классик әсәрләрен дә бик оста башкарасың. Менә халкыбызга нинди җырланмаган җырларың бар әле синең? Нинди ирештерәсе җырларың бар? Нинди планнарың бар? Менә минем уйлавымча безнең бит инде алтын фонд бар. Менә ул фондны бетермәскә кирәк. Бер халыкка менә татарның бөтен музыкасын, бөтен йөрәген, моңын бер алып барга кирәк. 2000 ничәнче еллары булсын анда. 2004 елларга да. Әмма дә ләкин ниндидер яңа әсәрләр бер кертеп барга кирәк. Чөнки бер үк әйберләр ул күңелсез була. Менә минем үземә килгәндә мин күбрәк классик әсәрләр яратам менә. Аларны алып киләбез, без менә ансамбльга инде күрсәтәбез, Айрат Ринатовичка, Худрукка ул әйе дия, юк дия, тагын яңаны алып киләсен. Шулай итеп менә һәрбер кеше үзенең ниндидер вклад ясый инде ансамбльга. Минемчә шулай барганда ансамбльдә алга барачак, бер урында гына тормаячак. Менә бик күп безнең яшьләребезнең шундый фикерләре бар. Безнең аерым менә шундый программа туплап, аерым гына концерт биреп карау теләге бар дип. Менә җыр һәм бию ансамбленең артистлары бергә җыелышып, солистлар гына бергә, анда 1-2 пар биюче, музыкантлар һәм солистлар куеп. Менә син шушы әйбергә ничек карыйсың? Менә әгәр дә шушындый концерт оештырсак, син риза бит инде менә шушы концертта катнашырга. Менә тамашачыларыбыз да хәзер безнең фикергә кушылырлар һәм менә шушы безнең планнарыбыз белән алар риза микән? Менә безгә үзләренең фикерләрен калдырсыннар иде. Менә кемнәрне күрәселәре килә алар шушы концертта? Безнең яшь җырчыларыбызны, гомумән яшь җырчыларны түгел, ансамбльдә эшләгән җырчыларны кемнәрне күрәс килә? Нинди форматта күрәс килә безнең концертларыбызны? Менә гомумән алдагы концертларыбызга тамашачыларыбыз да нинди кертәсе килә, менә шуны беләсебез килә безне караучы, безне тыңлаучы тамашачыларыбыздан.
Айдар, синең белән без инде бүгенге әңгәмәбезне тәмамлыйбыз. Бик зур рәхмәт менә шушындый графикта вакыт тапканың өчен. Әле алга таба да сиңа зур иҗади уңышлар телибез. Матур итеп, алга таба бергә иҗат итәргә насыйп булсын. Амин. Бик зур рәхмәт үзегезгә дә. Рәхмәт. Сән булыйк. Yeah.